Россия президенті Владимир Путин Қозандағы 175-ші мәктәптәге атышны котышкыч фажиға дип бәяләде. Ул гимназия укытучыларын һәм хезмәткәрләрен дәүләт бүләкләренә тәкъдим итәргә белдерү ясады. Укытучылар да барлык хезмәткәрләр дә үзләрен каһарманнарча югары дәрәҗәдә профессиональ эш иттеләр дип белдерде илбашы хөкүмәт әгъзалары белән узган киңәшмәдә. Анда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Хөкүмәт киңәшмәсе 1 минут тонлык белән башланды. Казан гимназиясендә ото вакытында һәлак булганнарны искә алдылар. 9 кеше һәлак булган, 20-шесе зыян күргән. Владимир Путин гаиләләрнең кайгыларын уртаклашты. Үз гомерләрен куркыныч астына куеп башкаларны коткаручыларны бүләкләргә кушты. Знаю, что многие учителя в страшные минуты нападения, когда в здании звучали выстрелы, стояли у входа в классы и были готовы бороться, защищать своих учеников, своих воспитанников. Все исполнили свой профессиональный долг и человеческий долг. Я прошу внести предложение о награждении государственными наградами учителей и других сотрудников гимназии. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов күрсәтелгән һәм планлаштырылган ярдәм чаралары турында сөйләде. Һәлак булган балаларның 6 гаиләсе 1 миллион сум күләмендә акча алган. Зыян күрүчеләр өчен 400 һәм 200 мең сум күләмендә түләүләр дә күчерелә. Владимир Путин ярдәм чараларын көчәйтүне карарга тәкъдим итте. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, бу мәсьәлә инде хәл ителә. Татарстан банклары һәлак булган һәм зыян күргән кешеләрнең гаиләләренә кредитларны каплау өстендә эшли. Шулай исәптән ипотека буенча да. Уважаемый Иванович, эта работа начата. Значит, у нас вот каждый день будет встречи. И я сам планирую встречу вот со самими погибших. И наши банки обратились, если есть у кого какие-то кредиты, если есть необходимость реабилитации, мы все эти вопросы доведем до достойного уровня. Куркынычсызлык мәсьәләләренә аерым тукталдылар. Хәзер бөтен республика буенча мәктәпләр һәм балалар бакчаларын тикшерү бара. Владимир Путин шулай ук ил мәктәпләре иминлегенең бердәм таләпләрен кертергә һәм Россиядә корал әйләнешен контрольдә тотуны көчәйтергә кушты. Вместе с тем, считаю, что для предупреждения подобных преступлений необходимо серьезно повысить требования к владельцам гражданского оружия и усилить контроль за его оборотом. Решения здесь должны быть обоснованными, конечно, и, безусловно, жесткими. Корал йөртергә рөхсәт бирүчеләрнең җаваплылыгына да кагылдылар. Росгвардия җитәкчесе Владимир Золотов дәүләт клиникалары өчен генә белешмәләр бирү хокукын калдырырга, психиатрларны контрольдә туны катгыйландырырга, корал сату яшен